Россия милли проектлары Татарстан Республикасында тормыш шартларын уңай якка үзгәртүгә зур мөмкинлекләр бирә. Аккүл һәм Казанчы Бигәнәй авыллары арасыннан агучы Каскаш елгасы аша салынган күперне капиталь төзекләндерү шул проект кысаларында башкарыла. Бу зур эш проектның Саба районындагы беренче объекты. Илдә һәм республикада milli proyektlarını tırmışqa aşırı boyunca uңышлы дәвам итә. Алар туктап тормый, график буенча алып барыла. Аккүл Бигәнәй белән Казанчы Бигәнәй авылларын тоташтыручы Каскаш елгасы аша үтүче күпергә Россия милли проекты программасы кысаларында капиталь ремонт үткәрелә. Әлеге эш апрель айында старт ала. Хәзерге вакытта күперне тотып торучы иң төп терәкләргә ремонт ясала. Яктырткычлар ремонтланып, аларның резиналары алыштырыла. Күперләрнең аскы һәм өске өлешләре бер үк вакытта ремонтланып килә. Хәрәкәтне туктатмас өчен ул бу күпердә аеруча күп, күперне икегә бүлеп, баштаның яртысын, аннары икенче яртысын ремонтлауны күп күрә төзүчеләр. Күпер өстендәге эшләр белән бергә күпер астында конуслары юк бу күпернең. Хәзер шу проект кысаларында инде яңадан бетоннан эшләнгән конуслар ясыйбыз. Ташу булса да опоралар сакланачак инде. Хәзерге вакытта 20-дан артык кеше эшли. 20-25 2-3 техника постоянно объектта эшлиләр инде. Күпер төзүчеләр сынатмыйлар. Бу бригада бик күптәннән эшли инде. 10 ел рәттән күпер төзеп йөрүчеләр дә бар. Араларында Кукмара, Арша, Әтнә, Саба егетләре. Алар көн сайын иләренә кайтып китеп йөриләр. Ашау эшүне дә үзләре белән йөртәләр. Шуңа күрә кайда гына эшләсәк тә проблемалар юк диләр алар. Үз эшләрен бик яратып башкаралар. Хезмәт хакында вакытында түләнә диләр. Кирәкле эш бит инде. Күпер изгеш. Электрогаз фашик булып эшлим. Эшешей. Оешма әйбәт, зарплатлар әйбәт, начальство әйбәт. Килешеп эшлибез. Тагын нәрсә әйбәт инде. Тагын эшләргә Алла бисә инде. Ходай Тәгалә гомерләрне бирсә, эшибез инде Алла бисә. Шул. Хезмәттәшләр хакында. Хезмәттәшләр бик әйбәт, бөтенесе дә әйбәт егетләр, яшьләре дә, минем яшьтәгеләр дә, алраклары да бергә килешеп эшлибез. Молодцы бөтенесе. Укреплениялар ясыйбыз күпердә. Су юмасына, йодырмасына. Откослар. Бу күпернең язмышы начар булганда сез килгәнче. Ремонтный күперләр инде. Шуларны ремонтлыйбыз, ясыйбыз. Россия милли проекты кысаларында күперләрне төзекләндерү буенча шатлык оешмасының эше бу безнең районда беренчесе. Юллар һәм күперләрне төзүгә каралган акча бары тик шушы максатларга гына сарыф ителергә тиеш. Эштә проблемалар юк дидек. Бары тик күперне тулысынча явып эшли алмыйча, икегә бүлеп эшләүләре генә эшне бераз гына озынайта аларның. 42 метрлы бу күпернең мөһимлеге бәхәссез. Ул Саба ягыннан йөрүче бөтен техниканы М7 трассасына алып бара. Юллар тормышта кан тамыры ролен үтәсә, күперләр аның йөрәге бит. Күперне төзеп бетергәннән соң, аның ике ягындагы 24 метр араны асфальт белән түшәп куюда күперчеләргә йөкләнгән.